98-жылдың августында келдім. Отдел охранаға шақырдылар мені. Әлі ол шақта компьютерлар жоқ еді, анда дегенде аппаратлар тарайды, ручной түсіресің, принимать етесің. Өзің қолың білән. Аннары Радик Раисовичтан соң келді Шайхуддинов Ленар Ахиярович, оның білән эшләдек. Ондан соң инде менә Сулейманов Марсель Нафикович. Шулар белән бергә эшләдек, бик тәртипле, тату. Мин дә аларны уважать иттем, алар да мине уважать иттеләр. Әйбәт кенә эшләдек. Дежурный пульта управления булып эшләдем. Почти 20 ел инде, 1-2 ай гына тулмады 20 ел. Объектларны принимать иттек инде под охрану своевременно. Кем безгә сдавать итә, без аларны принимать итәбез и тикшерәбез. Сигнализацияга куелдымы, юкмы компьютер буенча. Если вдруг своевременно сдавать итмиләр, ул чакта без тоже экипажларга әйтеп, алар барып тикшерергә тиеш. Нишләп куелмады, нишләп сдавать итмәделәр. Шул иде. И если бернинди сработка булса инде берәр объектта, тоже без экипажны 3 минут эчендә җибәреп, алар 3 минут эчендә барып җитәргә тиеш иде. Без шул ук минутта, как сигнал күрәбез, аларга рациядан сообщать итә идек тә, алар шул вакытка барып җитәләр иде. 3 минут эчендә.